Карашың белән мине җылыт, сине яраткан күңлем хискә тулы. Шын мәхәббәтне күрәм күзләреңнән, язмыш юлларын бүләм синең белән. Якты дөньяда бергә без мәңгегә. Син генә миңа кирәк, көтелгән бүләк, ашкыны тибә йөрәк. Бу безнең мәхәббәт, син генә миңа кирәк. Бу сөю димәк, бетмәсен иде бу әкият. Син генә миңа кирәк, көтелгән бүләк, ашкыны тибә йөрәк. Бу безнең мәхәббәт, син генә миңа кирәк. Бу сөю димәк, бетмәсен иде бу әкият. Bu yanımda la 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 la, gül yanımda la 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 la. Bu yanımda la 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 la, gül yanımda la la. Син генә миңа кирәк, ашкыны тибә йөрәк. Син генә миңа кирәк, бетмәсен иде бу әкият. Син генә